Сойлап алу турлары инде артта калган, бүген сәхнәдә иң яхшы дип табылган коллективлар. Ознакайның Бәхет җыр ансамблена 25 ел. Бу фестивальдә даими катнашалар. Инде 3 тапкыр гран-при алганнар. Без 25 ел чыгыш ясагач бу конкурста шутласак инде бер 50ләп җырлар җырладык без бу конкурска. Бу фестиваль безгә бик зур ярдәм бирә. Үрнәк ул безгә. Ул безне үстерә, ул безне тәрбияли. Әлмәтнең Мериданс халык бию ансамбленең да тәүге җиңүе түгел. 10 ел эчендә йөзләгән конкурста чыгыш ясасалар да, Сандугач Сайрар илем башкалардан аерылып тора диләр. Сандугач Сайрар илем конкурсы икенче конкурсларга караганда үзенчәлекле өйдәге атмосфера белән күңелгә тарта. Әлмәт, Лениногорск, Алабуга, Зей, Бөгелмә 25 ел эчендә фестивальдә 60 меңнән артык бала катнашкан. Для компании «Татнефть» одним из ключевых приоритетов социальной политики является развитие культуры. «Татнефть» компаниясе өчен мәдәният һәм сәнгатьне үстерү, балалар өчен шартлар тудыру социаль юнәлешнең төп максаты булып тора. Шушы фестивальдә бик күп талантлы балалар лауреат булды. Алар арасында мәдәният тармагы белгечлеге буенча белем алып, безнең төбәккә эшкә кайтучылар да бар. Это такая серьезная программа подготовки кадров для учреждений культуры. Быел весенний джаз белән чыктык. Яз турында булды. Нинди яз матур, нинди күңелле яз. Быел фестивальдә нәфис осталарында бүләкләделәр. Әлмәттән Кәрим Мисбахов мәхәббәткә хәреф киртә түгел дигән хикәяне сөйләп, жюрины таң калдырды. Бу конкурста берничә тапкыр катнашам. Хәзер менә нәфис сүз. Тагын мин балалайкада уйнаганым бар монда. Театр студиясе Өмет студиясына йөргән балаларның барысы да катнашырга тырышалар. Яки менә белән инде спектакльләр белән конкурс бәйгеләр булганда да. Һәм менә шушы нәфис сүзгә дә бу юлы инде безнең Кәрим, без аның белән Алмаз Гыймадиевның хикәяләрен менә шуның өчен махсус әзерләдек. Шушы конкурс өчен. Быел гран-прига 1 елы 6 коллектив ия булды. Әлмәтнең Мериданс һәм фристайл бию төркемнәре, Ознакайның Бәхет җыр һәм Әлмәт музыка коллективының эстрада джаз ансамбльләре иң яхшылары дип табылды. Шулай ук Зәйдән Ульяна Девяткина һәм Лениногорск егете Владислав Виноградов төп бүләккә ия булды. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа гасыр каналы.